Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, милләттәшләрем. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә булай дип әйтә. Астагъфиру биллаһ. Я айюхан нас, инна халакнакум мин закари ва унса ва джаалнакум шуубан ва кабаиля литаарафу. Эй адам балалары, хактыр ки без сезне бер ир, бер хатын итеп яраттык. Бер-берегезне өйрәнсен өчен сезне кавемнәр ва кабиләләргә аердык. Димәк, туган тел кешегә Аллаһ Тәгалә тарафыннан кадерләп саклауга бирелгән алык аманат ул. Телебезне югалту Аллаһ әмерен үтәмәү булып чыга. Гадәттә аманатны гаиләдә буыннан буынга тапшыралар. Милли кыйммәтләр гаиләдә сакланмаган булса нишләргә безгә? Бу очракта туган телне мәктәпләрдә өйрәтергә туры килә. Әгәр дә аны онытсак, оныкларыбыз безне дә онытачак. Татар телене өйрәнегез, кадерле дин кардәшләрем. Өйрәнү, белем алу мусульманның иң зур бурычларының берсе ул.